Без Гариф Ахунов исемендәге Казанбаш төп мәктәбе укытучылары бүгенге ярминкәгә Гариф Ахунов үзе эчеп үскән чишмә суын сатуга алып килдек. Менә шундый шешәләргә тутырып, кечкенә шешәләргә, зур шешәләргә Арча халкына Гариф Ахуновның шушындый иҗатка дәртләндергән чишмә суы белән сыйларга дип килдек. Бу суны сатып алучылар яратып алдылар, кызыксындылар һәм киләчәктә дә без әле бу су белән тагын да Арча халкын шатландырырга уйлап торабыз. Гариф Ахуновның иҗат чишмәләре саекмасын, киләчәктә дә Гариф Ахунов шикелле шушындый иҗатчылар шушы чишмә суын эчеп үссеннәр дигән теләктә калабыз. Сез кайсы фәннән укытасыз? Мин туган тел һәм әдәбияты укытучысы булып эшлим Казанбаш төп мәктәбендә. Хәзер менә инде безнең былтыр Гариф Ахунов исеме бирелде бу мәктәпкә, чөнки безнең мәктәптә Гариф Ахунов укыган, 7 класска хәтле шунда белем алган. Сезнең исем фамилия ничек булды? Мин Абдрахманова Луиза Минхач. Бармы? Менә суганнар бирәбез. Кишер бирәбез. Сарымсак, пожалуйста. Два раза.